الحمد لله العزيز الغفار الكريم الستار الذي خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Allah subhanahu wa ta'ala barham suyukli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa alayhissalatu vassalam ol Allah'ның құлы хәмишесі. Алхамдулиллахи Раббил аламин. Аллах Раббыбызға, әлемнәрнең Раббысына шексіз мақтаулар болсын. Ол безне шушы өзінің йортында жейді, мүмкіншілік, фұрсатлар берді, әлхамдулиллах. Біз келдік, Аллахның әміріне бойсынып, шулай бит. Өзі біздің дүнияға әмәлләребезгә әйттік, туктагыз, читтә торыгыз деп. Келдік Аллахның йортына. Alhamdulillah. Hem kildik elbette özümüzge nedidir yana әйберләр ишетергә, гыйлем алырга иншалlah, шулай бит, нидер файдалы булган яки искә төшерү. Чөнки Аллаһ Раббыбыз безгә үзенең китабында әйтә, искә төшер дип әйтә мөэминнәргә. Чөнки чынлыкта искә төшерү файда китерә ди. Һәм бүген дә Аллаһ Раббым насыйп итсә, сөйләрбез һәрбер мөселманга, һәрбер мөэмингә тормышында, гомерендә кирәкле булган мөһим бер шундай әйбер турында. Ул да җәмәгать Аллаһка таяну турында, Аллаһка тәвәккәлләү турында сүзебез иншалlah шуның турында булыр. Аллаһ азза ва җалла әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Иннамал муъминуна аллазина иза зукираллаһ. Мөэминнәр алар шулар кемнәр Аллаһның исеме әйткән вакытта Аллаһтан куркалар дип әйтә. Мөэминнәр алар шулай ди. Һәм аларның йөрәкләре курка башлый, алтырый, тетрәнә башлый дип әйтә. Һәм ва иза тулият алейхим аятуху задатхум имана. Һәм дип әйтә Аллаһ субхана ва тааля Аятларын укыган вакытта аларның иманнары күтәрелә ди. Иманнары күтәрелә. Һәм алар Аллаһка тәвәккәллиләр. Шушы тәвәккәлләү һәрберебезгә дә кирәк. Һәрберебезгә дә кирәк. Менә тәвәккәлләмәгән кешеләргә чынлыкта бу дөньяда яшәү дә авыр. Шулай бит. Менә мәсәлән, бер генә мисалны китерим сезгә. Хәзерге вакытта Мәсәлән, ничә бала табалар? 1, 2, максимум 3. Шулаймы? Әле бер 5 ел элек булса, бер 2-не тапсалар, планнарында 2 генә бала булса, һәр инде әлхәмдүлилләх 3-не дә еш кына табалар. Ә безнең әбиләребез ничәне тапкан? Сөйләшмәгез инде. Уегызда әйләндерегез бу саннарны, яме? 10-ны да тапканнар җәмәгать, 15-не дә тапканнар. Ни өчен шулай соң бу? Ни өчен шулай соң бу? Кешеләр төрлечә аңлаталар аны. Әйбит. Кемдер әйтә, саклана белмәгәннәр. Әмма юк. Куркмаганнар алар. Булсын дигәннәр, шулаймы? Аллаһка якынрак булганнар, чөнки алар безгә караганда иншалlah. Куркмаганнар. Аллаһка тәвәккәлләгәннәр. Раббым, бирсәң бирәсең, бирмәсәң бирмисең. Шакураларың стабил, бер 10 баладан, бер 2-се, 3-се үлә торган булган шулай бит. Алар аңа да әзер булганнар. Чөнки Аллаһка тәвәккәлләгәннәр иде. Әне Раббым, күпмесен бирәсең, бир, насыйп ит. Хәерлесен насыйп ит дип сорый иделәр. Алсаң аласың дип. Тәвәккәлләү бар иде аларда. Ә бүгенге көндә безнең нәрсә? Аллаһ Раббыбыз бер баланы ала, мәсәлән, инде еш кына ишетергә туры килә, шулай бит. Я ана карынында балалар үлеп китәләр, я тугач та 1-2 айдан. Кешеләр өчен инде бу зур катастрофа була. Ничек инде алай менә аның баласын Аллаһ алган? Ничек инде алай? Ничек яшәр инде ул субханаллах бу дөньяда? Ничек яшәр инде ул менә? Ни өчен бу шулай? Ни өчен аңлау юк? Чөнки Аллаһка тәвәккәлләү юк. Ә ул гыйлемсезлектән, кызганыч ки. Чөнки әти-әниләре, әби-балалары алар өйрәтмәй иделәр. Менә шушында компьютерларында шулай бит кирәкле программалары юк. Кирәкле программалары юк аларның. Яни
Шуңа күрә дә һәрбер бездә аңларга тиеш җәмәгать, без Аллаһтан һәм Аллаһка кире кайтачакбыз. Яшәргә кирәк, әйе. Әмма яшәргә кирәк ничек итеп Аллаһка тәвәккәлләп. Җәмәгать, ничек була шулай булачак ул. Сез моннан бер ничек тә качып китә алмыйсыз, шулай бит. Шуңа күрә дә хәерле булыр. Һәрбер эшебезне, хәерле эшебезне Аллаһка тәвәккәлләсәк, шулай бит. Аллаһка тәвәккәлләсәк. Чөнки Аллаһ Раббыбыз андый кешеләрне тәвәккәлләүчеләрне ярата, сөя икән, ул аларга юллар ача, хәерле юллар ача. Үзенең ярдәмен бирә, субханаллах. Шуңа күрә бу сүздә генә булмасын бу, гамәлдә дә булсын җәмәгать. Чөнки Аллаһка тәвәккәлләгән кешегә әйткәнемчә, бу дөньяда яшәүе җиңел. Чөнки килгән сынауларга да башка күз белән карыйсың, аңлыйсың хикмәтен. Бу Аллаһтан дисең. Ул бит үзе әйтте, үзенең китабында ачыгыз да укыгыз: "Кул куллум мин индилла", бүтүнесе дә Аллаһтан. Җаһилләр, мәсәлән, мөшрикләр әйтәләр, нәрсә, ниндидер кайык яхшылык килде, бу Аллаһтан дияләр, әйме? Аллаһ Раузан турында әйтә Коръәндә. Ниндидер начарлык килә, эй Мөхәммәд, син гаепле. Менә син бар, син килдең, бутап йөрисең безне, син гаепле дип, аны гаепле чыгаралар. Әмма Аллаһ Раббыбыз әйтә, әйт ди ай Мөхәммәд, аларга әйт: "Кул куллум мин индилла". Бүтән нәрсә Аллаһтан. Шуңа күрә сынауны да сезне яраткан Аллаһ җибәрә. Шуңа күрә сабыр итәргә кирәк. Куртузынырга ярамый, шулай бит. Һәм кирәк тәвәккәлләргә. Раббым, нинди генә сынау җибәрсәң дә ул синнән. Шуңа күрә аны сабыр итеп кенә, матур гына узу кирәк, иншааллах. Чөнки таяну ул безнең тормышыбызда һәр җирдә күренә. Шулаймы? Күренәме таяну? Без әти-әни безгә мәсәлән сабый чакта таянабыз, шулай бит. Аннан соң зур үсәбез, алар безгә таяна. Чөнки балалар алар безнең өмет. Менә без зур үсәрбез дә, ягъни картаербыз да, алар безне карарлар дип, шулай бит мәсәлә. Мәсәлән, карт кеше, биле бөгелгән кеше нәрсәгә таяна? Таягына таяна. Әмма иң хәерле зат кемгә таянырга кирәк? Ул Аллаһ. Чөнки таяк бер көнне чери. Аны да Сөләйман алейһиссаламның таягын кебек нәрсә ашаган? Термитлар ашаган, шулай бит. Ул да юк булачак. Күзлекләр дә бер көнне нишләр? Ватылыр. Аллаһ Раббыбыз, ул һәр вакыт безнең яныбызда, һәр вакыт безнең белән, субханаллах. Шуңа күрә кемгә тагын таянырга була? Иң хәерле кемгә таянырга була? Ул әлбәттә безнең Аллаһ Раббыбыз субхана ва тааля. Һәм Фуркан сүрәсендә Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Ва таваккал алал хайй аллази ла ямут". Һич үлмәгән, мәңге тере булган Аллаһка тәвәккәл кыл. Үзе безгә әйтә, тәвәккәл кылыгыз ди. Чөнки Аллаһ Раббыбыз мәңге, үлемәгән, аның өчен юк, шулай бит. Ул үлми, тәвәккәл кылыгыз. Ягъни белмим, бу аеры бер бәлки дәрәҗәдәдер, шулай бит. Шуңа күрә бу тәвәккәлләү дәрәҗәсенә хәтта мусульманнарга иншалла безләргә, бөтенебезгә дә нәрсә эшләргә кирәк? Үсеп җитәргә кирәк, ирешергә кирәк. Бу дөньяга таянып булмый. Ул бетә торган. Ул шул хәтле ышанычсыз, шулай бит. Сезгә менә бер бизнесмен да, бер белмим анда, бер политик та аны ниндидер төпле 100% гарантиялар бирә алмый. Сезнең бизнесыгыз менә шәп һәр вакыт эшләп торачак. Яки дәүләтләр һәр вакыт эшләп торачак, мәңге булачак, берсе дә гарантия бирмәй, шулаймы? Гарантияны бирә Аллаһ. Ул гына безгә гарантия бирә. Әйтә, менә алдан дәрестә нәрсә әйттек? Нәрсәне гарантия бирә дип әйтә. Әгәр дә яхшы гамәлләрең авыр булса, җәннәт, бакчалар, җимешләр, матур күзле хатыннар булачак, күп-күп, шулаймы? Шуңа омтылырга кирәк. Һәм бусын Аллаһ бирәчәк. Кемнәргә бирәчәк? Үзенең якын кулларына. Кемнәр лаеклы? Ә менә лаеклымы без, юкмы? Ансы инде без үзебезне һәрберебездә
тырышлыкка карарга кирәк. Аллаһка якынаябызмы, ерагаябызмы? Чөнки беләсезме, бу дөнья шундый нәрсә, сүзләргә бер кашан да алданмагыз. Бүгенге көндә ла илаха илляллах Мухаммадур Расулуллах дигән кешеләр дә кызганыч ки Аллаһтан ярагаялар. Андый хәлләр дә бар. Дөнья ул менә шундый дөнья ул. Бик кызыклы урын, шулай. Дәвам итәбез. Һәм һәр эштә безгә үз әйттек, Аллаһка таянырга кирәк, шулай бит. Мәсәлән, шундый бер Аллаһ Раббыбыздан бар итте ширләр, шулаймы? Мәсәлән, кешенең башына ширләр килә. Аллаһ Раббыбыз ул ширләрне җибәрә. Һәм кеше куллана, кайда, мәсәлән, табибка бара. Мәсәлән, әгәр дә Кыйса әл-Анбиягә карасак, biz беләбез, кем кайсы пәйгамбер кешеләрне дәвалый иде Аллаһның ярдәме белән? Үзегезгә әйтегез монда. Кайсы пәйгамбер дәвалый иде, медик иде? Гайса пәйгамбер, шулай бит. Аның янына аксаклар килә иделәр, аның янына сукырлар килә иделәр, аның янына анда башка төрле кешеләр килә иделәр, һәм ул нәрсә Аллаһның ярдәме белән, шулай бит, чөнки Аллаһ гына ярдәм итә, чөнки Аллаһ Раббыбыз әш-Шафи, ул шифа бирүче. Аллаһ Раббы шифа бирә иде ул кешеләргә. Һәм бер заман аның янына бер хатын кыз килде дә, ни дидер, хастасы бар иде аның. Һәм Гайса алейһиссалам Аллаһка тәвәккәлләп, Аллаһтан ярдәм сорап, нәрсә Аллаһ ул хатын кызга шифа бирде. Шифа бирде. Һәм бер заман ул Гайса алейһиссалам урамнан барган вакытта ул аның шапаныннан тортты да әйтте: "Эй, син ди миңа ярдәм иттең ди. Эй пәйгамбер, эй Гайса, син ди миңа ярдәм иттең бит." Дип әйтте. Син ди мине шифаландырдың дип әйтә. Әмма без уйлап карыйк әле, дөресме алай әйтү? Син мине шифаландырдың. Менә бит кайбер кешеләр сихерчеләргә йөриләр, әйме? Яки эш күрүче кешеләргә ниндидер анда. Менә ул шифасы бар, ул ярдәм итә кешеләргә диләр, шулаймы? Ярдәм итә. Әмма без бит асылда беләбез, кем ярдәм итә, шулаймы? Аллаһ. Һәм Гайса алейһиссалам нәрсә әйтә микән? Нәрсә әйтте микән ул ханымга? Ул әйтте: "Мин түгел", диде. "Мин түгел. Мин ди сине шифаландырмадым. Сине иманың дәвалады", ди. Яни кеше ышану белән, Аллаһка тәвәккәлләп, ярдәм кылып, мәсәлән, Аллаһтан шифа сораса, шулай бит. Сәбәпләрен кылса, әлбәттә сорау гына аз, шулаймы? Сәбәпләрен дә кылырга кирәк. Сәбәп ул шул даруны да куллану. Нидидер анда дарулар куллану, дәвалану, сәбәпләр дә кылса, иншааллаһ, Аллаһ аңа нәрсә? Шифа бирәчәк. Шакура, мөхтәрәм җәмәгать, сезнең дә һәрберебезнең дә якыннарыбыз бар, туганнарыбыз, менә шу әйберләрне аңлатырга кирәк. Чөнки әйтәм бит, бу мәсьәләдә хәтта Аллаһ сакласын, кеше теге ширккә дә кирип китәргә мөмкин, шулаймы? Әгәр дә чынлап та ышана башласа, ул кеше ярдәм итә дип. Юк, алай ярамый. Аңлатырга кирәк, Аллаһ, менә шуңа күрә дә йөрәктә тәүхид булырга тиешле. Тәүхид нәрсә ул? Ул шул тәвәккәлләү. Һәр эшеңдә башкалардан ярдәм сорамыйсың, әмма иң элек Аллаһтан. Менә кайбер кешеләр әйтәләр, мәсәлән, "Дустым, мин ширләдем. Минем өчен дуга кылыгыз әле. Менә дуга кылыгыз әле, мин ширләдем" дип. Шулаймы? Әмма тәүхиднең кеше йөрәгендә иң югары дәрәҗәсе кашан кеше турыдан-туры Аллаһтан гына сорый. Кешенең башка кешенең ярдәменә килми ул. Мөрәҗәгать итми. Менә шулай матур. Аллаһ Раббыбыз аны күбрәк ярата. Аңлыйсызмы? Булай. Ул халал, абсолют теге. Мин килә алам, мәсәлән, ана кемдер кардәшләре, мин ширлим, Аллаһтан шифа сорагыз әле, дуа кылыгыз әле дип. Юк, әмма иң хәерлесе нәрсә? Кеше үзе турыдан-туры нәрсә? Аллаһтан сораса, шулай бит. Менә ул матур санала. Шулай ук сезгә бер мисал Ибраһим алейһиссалам вакытында булган. Намруд патша залим, тиран тотты да нәрсә эшләде? Ибраһим алейһиссалам бит Аллаһка чакырды аны, шулай бит. Дөреслекне, хакыйкатьне танырга. Әмма Намруд, залим, аны үтерергә уйлады. Ничек итеп? Зур бер ушак, утын җыеп, ушак яндырып, шунда Ибраһим алейһиссаламны яндырырга уйлады.
Hatta аны тарихчылар әйтәләр, Кыйсас әл-Анбияны өйрәнүчеләрендә тасвирлана, ул ушак әллә кайдан күренә иде дип әйтә. Шул хәтле теге грандиозный зур проект була ул патшаның, әйбит. Искитмәле зур ушак була ул менә. Хәтта ул ушакка Ибраһим алейһиссаламны теге менә этеп төшереп кенә дә булмый. Нәрсә эшлиләр? Катапультадан атмакчы булалар. Сез күз алдыгызга китерегез шуны. Yani şu hatli isse kızı ayma ut anda bilmem jil uynata tiginde munda yanına da kelip bulmay kayda anda. Hem İbrahim Aleyhisselam'ны katapultadan şunda atırga oyladılar, şulay mı? Hem kuydular şu katapultaga attılar, hem İbrahim Aleyhisselam şunda oqtigi uçup bargan vakitta anın yanına kim kile? Cibril Aleyhisselam kile. Anın yanına Cibril Aleyhisselam kile hem ayta şunu bir diyalog bulalar arasında. Diyalog bula. Yardım eteyim mi sana de? Cibril aleyhisselam deb ayta. İbrahim aleyhisselam soruyor. Seni kim jiberdi? Sen özün keldin mi? Seni Allah jiberdi mi de? Cibril aleyhisselam ayta özüm keldim de. Yok. Kerakmi meni senin yardımın. Men Allah'tan yardımı kerak. Anыңına yardımı kerak meni deb ayta. Subhanallah. Mana. Yani yo'ysa da Cibril aleyhisselam kim? Fəriştələrin ən şunday, maşallah, fəriştə. Amma Allah'ın peyğəmbəri nəsədir? Yoxdur. Mənə Allah'ın ona yardımı kerak deyib aytır. Şulay yox, suyukli peyğəmbərimiz Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın vaxtında da şunday hal bula. Bir vaxt ol sahabelər bilən radiyallahu anhum şulay səfərdə bara turgan bulalar həm bir orunğa kelib alar yol iterge to'xtaylar. Ham Peygamberimiz Aleyhisselam bir ağaç tübüne barıp to'xtay, ham o'zining qilishini ağaçqa ilib qo'ya. Qilishini ağaçqa ilib qo'ya, o'zi ağaç yanına shulay yotib yol ita boshlaydi. Bu halni bir mushrik ko'rib ola. Ko'rib ola, ul İslamның әлі яңа яғағына күшейген вақытлары, дәғуәтінің яңа яған болған вақытлары, ол вақытта мүшриклер, алар шул хәтле, өзіңіз білесіз, енді Пейғамбарымыз алейхиссалам яратмыйлар, нәфрәтленәләр, шулай ма? Шуңа күрә түрлі шаңы зыян итәргә уйлыйлар. Һәм Пейғамбарымыз алейхиссалам сахабаларны күреп, сахабалар күп кенә булмый. Хәтерләсәм, аның белән бергә бер ике сахаба гына була, ике кеше. Аз. Ял итәләр, йоклыйлар. Hem bir müşrik kurub ala Peygamberimiz aleyhisselam. Anın yanına kile de şapırt kına, anın kılıçını ala da Peygamberimiz aleyhisselam sokmakşı bula, kulun kutere, hem ayta, ey Muhammed, seni kim hazır kutkarırdı? Hem kile. O bit hazır karol situasiya, şulay mı? Hazır mana bir suğa da ulana narsa bulaşaq. Үтерәшәк, бітті. Проблема юк булачак. Алайығына мысын. Хам кім құтқарыр деп кішқара, мына де мен сені башыңны кисәм хәзір де. Хам кисәм дегенде генә Пейғамбарыбыз алейхиссалату вассалам аңа жауап бирә теге сорауына. Кім сені құтқарыр, кім ярдәм итәшәк деген сорауға ул жауап бирә. Аллах де. Bir de korkmuşa, bir de kımşanmışa. Bu ne iman, subhanallah. İkinci tapkır ayta Allah de. Üçüncü tapkır ayta Allah de. Allah yardım etecek de. Hem teki kişi sokmakçığına bula kolundan kılıç, nasıl işleyip düşüp gider. Su alma. Yani mine bitindi. Kolunu düşürürge gene kerek, şulay mı? Жеңіл бит ол. Қылышына түшіргені бітті. Bütün Araplarının kuşturlar içinde probleması yok ala. Ama yok. Her нәрсенің Allah'ın təqdiri, Allah'ın tələgi var. Çünkü Allah saklay. Kim ona təvəkkəlli, şuna Allah Rabbimiz saklay. Ham bir hadis gene aytib ketəsi kilə, ham inşallah tamamlarız. Uzaqqa ketə, көп нәрсәләр сөйләргә Gerek tilak var ama vakitimiz şeklengen. Bu hadisini sizin inşallah işitkeniniz var. Peygamberimiz aleyhisselam ayta.
Әгәр дә сез шын мәгънәдә Аллаһка тәвәккәл итә белсәгез Аллаһ Тәгалә сезне кошларны кебек ризыкландырыр иде. Яни кошлар белән безгә бер мисал китерә. Кошлар инде хайваннар. Әнә алар кайда яшәгәннәрен дә белмисең, шулай бит, агачларда яшәп яталар, субханаллах. Очып китәләр иртән, тукланып кайталар. Аллаһ аларны ризыкландыра. Тук булып кайталар. Бер дә борчылу юк, субханаллах, әйме? Аларның кибетләре юк. Алар өчен акча юк. Кредитный карталар юк. Банклар юк алар өчен. Аларга заводка барып эшләргә кирәк түгел, фабрикага барып эшләргә кирәк түгел. Алар тыныч, имин. Чөнки алар беләләр, Аллаһ бар, Аллаһ ризыкландыра, әлхәмдүлилләх. Алар да Аллаһка тәвәккәлиләр. Менә шуңа күрә сез дә тиешле рәвештә Аллаһка тәвәккәлләсәгез иде, кошлар кебек булыр идегез дип әйтә. Шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, без дә кошлар кебек Аллаһка тәвәккәлләсәк иде, иманыбыз менә шундый булсын иде. Пәйгамбәребезнеке алейһиссәләм кебек, Ибраһим пәйгамбәрнеке кебек, Гайса алейһиссәламнеке кебек, менә шулай тыныч булыйк. Нинди генә безнең тормышыбызда хәлләр булмасын, нинди генә ситуацияләр булмасын, без һәр вакыт Аллаһка тәвәккәл итик. Әлхәмдүлиллаһи раббил аләмин. Сезгә бүген әйтәсе килгән сүзләр шул иде. Сәми'уд дуа.